Universal Pictures һәм Шақмақшы каналы тәқдим итә. Бұлғарға саяхат. Бірінші өліш. Башлаймыз. Мен шығып жеткенше енді толғам. Нормально. Проблема. Сағат 6:07 шаллы, ерте. Һәм бүгін ертен илһам юк нектір. Силәргә нәрсәдә булса аңлатырга, әйтергә. Ләкин тиздән барлыкка килер дип уйлыйм. Иң мөһим әйберләрне төшереп калдырмаска. Һәм шәкелмәскә бер телефонны төшереп җибәрмәсәң яхшы инде. Телефон булса әйбәт инде. Сарыга киттек. Нормально, ярый. Бүгенге план инде иң беренче ул светофорга туктап кызылга. Аннан соң юнәләргә Болгарга таба. Мен шундый тиләргә мен Болгарга бармакчы булам бүген. Болгарда йөреп кайтканнан соң, Болгарда әле сезон аеннан ашап чыгарга кирәк бер кафесында. Кама тамагы дигән авыл түгел, Кама тамагының үзе су, зур диңгез, Татарстан диңгезе. Татарстан диңгезе каршында бер каяшында уртасындарак агачларга урын табып, шунда шатыр кыру, һәм шунда куну планда. Иртәгәсе көнне иртәрәк торып, бүтән әйберне җыештыру һәм дә инде кузгалу яңадан үйгә таба кайту. Шундыйрак планнар. Шын диңгез күргәнем бар, хәзер Татарстанныкын күрәсем килә. Ул әлегә сүндереп торам, алайса батарея тиз утыра. Тупландыргыч мен белгәнегезчә, күргәнегезчә куя алмадым монда. Бүген көн җилле, суык. Басып торсаң гына да җил үзәгеңә үтә торган көн, калынрак киенәсе булган әз генә. Яра. Менә шунда хәзер туктап торыйк, һәм мин әз генә булса да аңлатыйм. Кайда, ничек, нәрсәгә, ничаклы һәм күпме. 23 август көнне иртән сәгать 5-тә мин кичә әзерләп куйган бар нәрсәмне төяп ишек алдына чыктым. Мата янына. Ярты сәгать буе баушырынып маташканнан соң мин кузгалырга әзер идем. Мин ул вакытта кайбер кирәкле нәрсәләрне онытканымны белмидә идем әле. Һәм мин кузгалдым. Алда мине бер дә аз түгел 285 километр, 285 Карл юл көтә иде. Шуңа күрә бакны шаллыда ук мөлдерәмә тутырдым да, киттем туп-туры алга карап, Тукай в шоке. Минем маршрут мондыйрак иде. Шаллының икенче очыннан кузгалам, Төбән Кама аша узып каяндыр шуннан борылам, идеаль план. Һәм Кама аланы ягына таба барам. Кама аланын узып Чистайга юнәләм, Чистайга кирип бак тутырам. Сез уңайнан өземнең бакны тутырсаң да булган. Ләкин ярар. Чистайны узу белән Алексеевский дигән бер торак пунктка чарлыйм. Анда ашап алам һәм юлымны алга таба дәвам итәм. Левашева дигән бер Нәсәкәй кырыйннан уңга борылам да, сыдырам алга таба. Гомер ишетмәгән авылларны узып Болгарга барып җитәм. Анда мин бераз йөреп урыннарны карап алам да имеш, аннары кайту ягына таба борылам. Коминтерн дигән авылга барып, базы корам һәм шунда төн кунам. Ләкин хрен татам плавал, бер акыллы кеше әйтмешли, бер планда релик белән сугышта исән калмыймы? Шуңа күрә шундыйрак хәлләр булды, кереш сүземне әйттем, алга таба кара.
жеттім мен демек Түбән Камаға. Келіп жеттім, барам. Қарағаным, бүтін бұрылышларымды сыдырып бұзғанмын. Түбән Каманың озағына қақты дерлік барып жеткенмін керек мән жерге. Қысқасы қар керден ортқа барасы болашақ. Шындай қаллар. Зараз икенче 92-лі 5 литр. 202,50. Әра 2 сума. Рахмат. Бір евро жеттім. Егетлергіне пистолетні бақта сілкелер деп. Дұрыс екен? Да еп, твою мать. Гіл мені ашылай. Гіл. Гіл, блин. Бабай қаядар керей тығыла. Шестайына шықтым. Дарауновка ма? Шындайрақ бір ауыл қырайында тұрам әліге. Ял етем, жылынам. Әзгіне маңғаладым міне. Шестайда ошап тұрмадым. Шынки вақыт енді қазір 10-30. Енді 400 бітірдім бензинға. Бітіруімді давам етем. 4-5 литр шамасы бензин ашай. Ескетмәлі. Қытайға барғанда бір 5-6 метр секунд білән жел қаршыға естегіл. Физикні шындық кемете күшке 60 білән барасың. Қошағалы 50-ге де түшесің, 40-қа. Шындайра қәлілер біздің мұнда әзелер кеттені. Қорап меңа. Ерар. Шында бітіріп тұрам. Так, жемағат. Қызықлы қәлілер. Юл қырайынан барайым. Рөл әкіріңіне юл қи башлады. Анарсы кесек юл қи башлады да. Юл қырайына шығып үлгірдім. Күшке тоқтадым. Мен ойлағаны тегермеш бошағандыр деп. Сүйтілгендір, шоңа юл қи башлағандыр дегенім. Yok. Қарасам алға тегермешіне, алға тегермеш. Осты буш. Тегермеш тишілді. Қысқасы.
Кайдадыр мында тишеги да бар һәм буларның иң начары мен махсус шул сәяхәткә дип үземә камера алган идем, тәгәрмәчкә. Камералар алдым, bütün ачкычларны тутырдым, әзерләндем, bütün әйберне эшләдем үземчә. Мин аларны алырга онытканмын. Һәм хәзер мин кыр уртасында беркем дә юк дисәң дә була инде. Булышырдай кеше. Алда Алексеевская дигән бер торак пункт бар. Монда 5 километр шамасы ераклыкта андай сервислар бар. Һәм 5 чакрым, 5 Карл, 5 чакрым. Миңа тишек тәгәрмәчле мопедны этәргә туры киләчәк. Мин инде ардым. Беләсезме нәрсә? Ник мин аны итеп барам? Үзе барсын. Үзе барсын әле. Янынан атлап барам. Шулай иттереп, тилердегез мәлле. Шулай иттереп узып китәргә. 5 чакрым, 1 сәгать чамасы кырынга киттек. Шундый хәлләр. Аслы җәмәгать шундый хәл. Белмим, теге камерада эшләмәгән, камерага яздырганмы юкмы икән. Мин бик тәфсилләп, бик кат иттереп сөйләгән идем инде аны. Минем тәгәрмәчем минуска киткәне турында тагын бер кат сөйлим. Бәлки ул яздырылмагандыр. Кыскасы, барам мин тегенә бер 5 чакрым чамасы уздым инде. Шул 5 чакрым ераклыкта барам, бер кемгә тимим тәк. Күренмәм. Барам, кисәк кенә минем руль калтырый башлады. Әйтеп, сез тәгәрмәч инде бушага хәт төшеп калам әйтеп. Бөтенләй кирип китәм хәзер. Кем багышлар эченә кирип китәм әйтеп. Юк, Аллага шөкер, нормально. Экренә туктадым, кешегә туктадым. Тәгәрмәчкә нормально кебек, тәгәрмәч урынында нәрсә бар. Астына караган идем. Ул Мәйтәм, мен бит инде моңа әзер. Мәйтәм, мин камераларым бар, мин махсус шуңа камера алдым я. Буламы, була. Shit happens дип әйтәләр инде әймен бар. Тотындым бу акчаны актарырга, мәйтәм, хәер табам 30 минутта ясап атам нәрсә. Авырмәлләм әйтәм. Тотындым, актарам, нитәм, барыйм. Юк. Юк, камера юк. Ачкычлар юк, бер-бер дә юк. Мәйтәм, вот это прикол. Мәйтәм, хан эшләргә. Тотындым хаританы карарга, нидән, телефоннан. Алексеевский дигән бер, белмим, бу авылда түгелдер инде бәлки. Авылга бик охшамаган, чөнки күбрәк шәһәргә охшаган. Тотындым карарга, мәйтәм, монда кайда шиномонтажлар бар, кайда СТОлар бар. Парадым, таптым, эзләдем. Ул миңа күрсәтә 5 чакрым бар. Мәйтәм, ничего себе, мәйтәм, нормально, мәйтәм, мажара эзләгән, мажара таптым. Яра, нәрсә кайт килмим. Барга туры килә инде, мәйтәм, яра. Кыскасы килеп җиттем. Килеп җиттем иң беренче, иң якын шиномонтажга. Монда тора. Все для кровли фасад. Беләсезме? Мин монда өметләнеп килдем 5 чакрым. Менә хер тоттырдылар. Хер тоттырдылар. Менә җәмәгать, сезгә киңәш. Җыган әйберләрегезне иң кирәклеләрен 1000 тапкыр тикшерегез, 1000 тапкыр. Бер кешегә шалтыраттым, монда визиткасын бирделәр. Шиномонтаж тегесе булса, шөгыльләнеп шалтыраттым. Сөйләштем, һәр киләм дигән. Минем тәгәрмәчләр 17нче радиуста. 17нче радиуста монда андый камералар булмый иде. Ягъни һәр минем бу камераны ясата алабыз, ясата алмасак, всё. Жопа рулю дигән сүз. Кыскасы җәмәгать. Әйткәнемчә, шалтыраттым бер кешегә, менә монда кергән идем, кибеткә визитка бирделәр. Менә шул кешегә шалтырат әле диләр. Ул шөгыльләнә шиномонтаж белән тегесе булса, шәрбәт бирделәр. Килде, карады. Яра, карарбыз, нәрсә эшләп булыр икән дип алып китте дә. Көтәмәлеге. Минемчә 5 чакрым дискта барган камерага әбисе өшерелгәндер инде кыскасы. Шундый хәлләр. Мин инде монда хәзер 1 сәгатьтән артык утырам. Менә монда палатка тора. Анда куярга уңайсыз булган аркасында мин аны кире алдым ул камераларны, камераны һәм ачкычларны аерым куям дип. Һәм куймадым. Мин хәзер иң мөһиме барып җиттек. Әгәр бу юлы барып булмый икән, Алла теләсә мин
Екінші жолы барашақмын еш шексіз. Ләкин бұл екі камераны үшін монтировкалар адам өтімей бар. Бірден мындай бір болмайшы. Мындай бір болады ешті. Я пропал на море.